Нинди назы икән. Тәрәз асты кояш көлеп карый. Әллә инде иртә яз җиткән. Кытыклыйдыр бит инде якты кояшны бер. Бу иртәнге наз нинди наз икән. Караңгы кич җитте. Җил назлый бит инде. Мин һаман да нәрсәдер көтәм. Инде яшьлек үтте, картлык килеп җитте. Бу кичке наз нинди наз икән. Өйгә кайтсам, тәмле исләр чыккан. Мич түрендә бәлешек пешкән. Миңа карап хатын серле елмаясың. Бу серле наз синең наз икән. Ә мин җүлә аянып беткән. Тагы бер кәлимә укыйды. Балачакка кайттым әле. Балачакка кайттым әле бүген. Инде түгел, бары төшемдә, инешемдә су чумып йөрдем. Атлар кеттем төнге көтүдә. Хозурланып айга карап тордым. Сандугачлар сайрый кирәктә. Болын буйлап атлар утлап йөри. Бәрәңгебез пешә чиләктә. Балачакка кайттым әле бүген. Йөгерә, егылып, абынып. Кечкенәдән төпле белем биргән иске мәктәбеңне сагынып. Сагынганмын икән каен чыбыгының арт ягында шыжлап торганын. Сагынганмын ныклы сабак биргән әнкәйемнең изге кулларын. Кыярга дип күрше бакчасына кердем. Укытучым гына белмәсе, беләм. Өйгә кайткач әнкәй бу эшемне сизсә, ат ягымның ниләр күрәсен. Йөрер идем әле шулай балачакта. Рәхәт иде миңа шул чаклы. Тор атасы, ашым пеште диеп, хатын гына төртеп уятты.